Аллаһ Тәгалә Коръәннең иң беренче сүрәсе итеп иң башында Әлхәм сүрәсен куйды һәм Әлхәм сүрәсен иңдерде. Шушы Әлхәм сүрәсенең кайбер хөкемнәре турында галимнәребез әйткән сүзләрне, хөкемнәрне карап китәрбез. Әлхәм сүрәсе дә Аллаһ Тәгалә безгә боера Үзен хәмед кылырга, мактарга, Әлхәмдүлилләһи Раббил галәмин дип безне Үзен ничек мактарга өйрәтә. Шуңа күрә дә без Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз, Аллаһ Тәгалә Үзе Коръәннең иң беренче аятендә өйрәткәнчә, Әлхәмдүлилләһи Раббил галәмин дип, галәмнәрнең Раббысы, Хуҗасы булган Аллаһ Тәгаләгә һәрбер мактау, хәмедләр. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә өйрәтә безне ничек итеп Үзен мактарга шушы сүзләр белән, һәм шулай ук ничек итеп Аны олыларга, Аны сәна кылырга, һәм ничек итеп Аннан сорарга, Аңа дога кылырга. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин дип Аллаһ Тәгаләне мактарга Үзе өйрәтә. Әр-Рахмәнир-Рахим, Рахмән, Әр-Рахмән һәм Әр-Рахим булучы, һәрбер мәхлукларга рәхимле булучы һәм инде кыямәт дөньялыкта һәм дә ахирәттә иманлы бәндәләргә рәхимле булучы дип исемнәрен искә алып һәм Мәлики яүмиддин дип кыямәт көненең хуҗасы, патшасы дип Аллаһ Тәгаләне олыларга өйрәтә һәм Ияка нәгъбуду вә ияка нәстәгыйн дип Аллаһ Тәгаләгә Аллаһ Тәгаләдән ничек итеп сорарга, нинди рәвештә сорарга өйрәтә. Һәм инде бу Әлхәм сүрәсендә Аллаһ Тәгаләдән сорар өчен, дога кылыр өчен аның тәртипләре килә. Иң беренче Аллаһ Тәгаләдән сорар алдыннан иң беренче без Аллаһ Тәгаләгә хәмед кылырга тиешлебез. Һәрбер мактау һәм дан Аллаһ Тәгаләгә. Һәм дә Аллаһ Тәгаләне сәна кылырга, олыларга, Аның камил сыйфатларын, исемнәрен искә алып, Ар-Рахман, Ар-Рахим кебек, һәм дә Кыямәт көненең патшасы, хуҗасы Ул гына булуны искә алып. Һәм шуннан соң гыйбадәтләрнең Аллаһ Тәгаләгә генә тиеш булуын, Ияка нәгъбуду дип, коллык, Буйсыну Аллаһ Тәгаләгә генә тиеш һәм Аллаһ Тәгалә генә лаек гыйбадәтләргә дип. Гыйбадәтләр инде ул, гыйбадәт ул ничек дигәндә, менә шушы сүрәнең үзендә килгәнчә, хәмед кылу, олылау, данлау һәм гыйбадәт кылу бер Аллаһ Тәгаләгә генә булуы, менә шушы ул Аллаһ Тәгаләгә коллык күрсәтү, коллык кылу һәм Аллаһ Тәгаләдән генә сорау. Шушындый тәртиптә, шушындый рәвештә, Аллаһ Тәгалә өйрәткәнчә, дога кылганда, Аллаһ Тәгаләдән сораганда, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылганда, шул вакытта безнең догаларыбыз, кылган гыйбадәтләребез кабул булуга өметлерәк. Шуңа күрә дә иң башта Аллаһ Тәгаләне хәмед кылырга, мактарга тиешлебез. Шуннан соң Аллаһ Тәгаләне олыларга, Аның камил булган сыйфатларын әйтеп һәм исемнәрен әйтеп, һәм гыйбадәтләрнең Аллаһка, Аллаһ кына гыйбадәтләргә лаек булганын танып, Аллаһ Тәгаләне танып һәм шуннан соң ахирәт өчен һәм дөньялыгыбыз, динебез өчен булган әйберләрне сәбәп кылырга, эшләргә һәм Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорарга кирәк. Һәм шушы тәртипләрне, шушы әйберләрне үзебез үтәргә һәм белергә генә түгел, ә балаларыбызга, туганнарыбызга, гаиләләребезгә өйрәтү тиешле. Аллаһ Тәгаләгә генә гыйбадәт кылу тиеш дигәннән соң, таныганнан соң, ягъни гыйбадәт кылу үзе генә җитми, ә аны тану кирәк, Сиңа гына гыйбадәт кылабыз дип, Син генә гыйбадәткә лаек дип, телебез белән әйтеп, шушы әйберне тану кирәк, гыйбадәт кылу белән бергә. Һәм Ияка нәстәгыйн дип, Синнән генә ярдәм сорыйбыз дип, гаун, истиганә ул инде бер эш эшләгәндә кемнедер ярдәмгә чакыру, ярдәмләшергә чакыру. Шушыннан аңлашыла, ягъни коры утырып кына, син безгә ярдәм ит, безгә бу әйберне бир, дөньялык өчен яки ахирәт өчен, дип сорау түгел, ә истиганә ул үзең эшләп, кемнедер шушы эшләшергә, ярдәм итешергә чакыру. Шуңа күрә дә сәбәпләрен кылгач, Аллаһ Тәгаләдән шулай ук ярдәм итүне сорау тиешле. Һәм монда аятьтә килә инде Ияка нәгъбуду вә ияка нәстәгыйн дип, Сиңа гына гыйбадәт кылабыз дип тану һәм гыйбадәт кылу һәм Синнән генә ярдәм сорыйбыз дип. Һәм Аллаһ Тәгаләнең ярдәме, ярдәмләшүе безгә кирәк, иң беренче очракта, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылуда. Шуңа күрә алар бер аятьтә киләләр. Дөнья эшләрендә инде без, ягъни дөнья эшләре икенче булып тора. Гыйбадәт кылганда һәрбер кеше дөнья эшләрен үзенең табигый хаҗәтләренә була, ашау, эчү, йоклау кебек әйберләр, ул инде аны үзе дә башкара һәм ул ихтыярсыз бу эшләрдә, ул эшләрне эшли. Ләкин гыйбадәт кылуда, Аллаһны тануда һәм Аңа гына гыйбадәт кылуда, намаз булсын, ураза, зәкят, хаҗ булсын, Хәләл-хәрамны аеру, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәү, тыйганнарыннан тыелуда Аллаһ Тәгалә кушканча яшәү өчен үзебезнең тырышлыгыбыз гына җитми, үзебез сәбәп кылу гына җитми, ә Аллаһ Тәгаләнең ярдәме кирәк. Шуңа күрә дә иман китердем дә, Аллаһ Тәгаләгә намаз укыйм дип, Инде тынычланырга кирәкми, ә һәрвакыт Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк, шушы эшләремдә, гыйбадәтемдә ярдәм ит дип һәм шулай ук һәрбер дөньялыкта кирәк булган һәм ахирәт өчен кирәк булган әйберләрдә дә Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорау кирәк. Ул инде дөнья эшләре булсын, шуңа күрә дә бигрәк тә инде үзебез генә түгел, менә монда килгәннәр инде алар гыйбадәт кылалар, Сорыйлардыр, ләкин аларның һәрберебезнең инде туганнарыбыз бар, гаиләләребез, балаларыбыз бар һәм аларны да шушы әйбергә өйрәтү тиешле. Ул имтихан бирәме, ЕГЭ бирәме, менә, балам, тырышып укысаң, син инде уңышка ирешерсең дигән бу дөрес түгел. Тырышып укырга кирәк һәм Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк ярдәмне. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә тәүфыйк кылыр. Тырышу гына җитми, сәбәп кылу гына җитми, ә Аллаһ Тәгаләдән шул ук вакытта сорау кирәк. Шул вакытта, мәсәлән, тырышып укыса һәм Аллаһ Тәгаләдән ярдәмен дә сораса, тырышып эшләсә һәм Аллаһ Тәгаләдән истиганә кылса, шушы эшләрендә шул вакытта гына тәүфыйк була, уңыш була бу эшләрдә. Шушылай итеп үзебезгә дә гамәл кылырга Аллаһ Тәгалә кушканча һәм балаларыбызга, туганнарыбызга да өйрәтү тиешле. Дөнья эше булсын, ахирәт эше булсын, ул эштә тәүфыйк булмас, уңыш булмас, бәлки Аллаһ Тәгаләнең ярдәме булса гына. Һәм һәрвакыт инде шушы сүрәдә өйрәтелгәнчә, Аллаһ Тәгаләне танып, Аңа гыйбадәт кылып, Аннан ярдәм сорап, һәм сорау, ярдәм сорау тиешле, һәм шулай ук аның өстенә безне туры юлга сал дип, һәрвакыт, ягъни туры юлга салу, һидәят, һидәят кыл безне дип, бу киләчәк өчен, иман китергәннән соң, гыйбадәтләр, изгелекләр кылып та кеше туры юлдан адашырга, ялгышырга мөмкин, шушы аятьтә әйтелгәнчә, Аллаһ Тәгаләнең ачуы булган халыклар һәм дә адашкан халыклар юлыннан башка юлны безгә һидәят кыл дип, Моңа кадәр дә ислам өммәтенә хәтле дә Аллаһ Тәгаләнең изге бәндәләре булды, Аллаһ Тәгаләнең хак дине җибәрелде, пигамбәрләр җибәрелде, китаплар булды, ләкин ул халыклар тора-бара барыбер туры юлдан адаштылар һәм дә яки инде Аллаһ Тәгаләнең ачуына дучар булдылар, Аллаһ Тәгаләнең газабына яки белә торып туры юлдан яздылар, яки инде Наданлыклары, белемсезлекләре аркасында туры юлдан яздылар. Шушы туры юлдан язмас өчен нәрсә эшләргә кирәк дигәндә, Аллаһ Тәгаләне хәмед кылырга һәрдаим, Аллаһ Тәгаләне олыларга, данларга, Аллаһ Тәгаләгә генә гыйбадәт тиешле икәнен танырга һәм Аңа гыйбадәт кылырга, һәрдаим Аллаһтан Сорап торырга ярдәмнәрен һәм шулай ук һидәяткә безне күндер дип, киләчәктә дә туры юлдан яздырма, дип Аллаһ Тәгаләдән сорап тору тиешле. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә уңыш һәм тәүфикъ бирә. Шулай иттереп, бу сүрә, беренчедән, безне өйрәтә, ничек итеп Аллаһка гыйбадәт кылырга, Аллаһтан сорарга һәм ничек итеп туры юлдан киләчәктә дә язмаска. Чөнки инде Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткәнчә, үткән халыклар, өммәтләр туры юлдан язган кебек, төрле фиркаларга бүленгән кебек, сез дә инде аларга караганда да күбрәк төркемнәргә, фиркаларга, секталарга бүленерсез, дигән. Әгәр инде башкалар 70 фиркага, 71, 72 булса, сез 73 төркемгә бүленерсез, шуларның бер төркеме генә минем һәм сәхабәләрем юлыннан баручылар гына инде уңышка ирешерләр дигән, ягъни җәннәткә керерләр дигән. Шуңа күрә дә бу өммәттә дә төрле төркемнәргә бүленү булачак, бар, һәм аларның инде 73 тән берсе генә, бер төркеме генә Ләкин ул инде, иншалла, күпчелек булачак, Галәйкүм биссәвадил әгъзам, дигән Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, сез күпчелек мөселманнар белән, күпчелек җәмәгать белән бергә булыгыз, дигән. Чөнки төрле төркемнәр, фиркалар алар шушы күпчелектән әз-әзләп аерылып чыгалар һәм чыгачаклар. Кайберләре инде үзләренең Аллаһ Тәгаләнең ачуы булганнары белә торып, үзләренең һаваларына ияреп, тәкәбберләнеп, без инде туры юлда, Бездән дә турырак юлда булучы юк дип, тәкәбберләнеп аерылып чыгып китүчеләр бар, яки инде үзләренең наданлыклары, сантыйлыклары аркасында. Шуңа күрә дә шушы адашмас өчен, Аллаһ Тәгаләнең ачуы булмасын өчен, төрле фиркаларга кереп китмәс өчен, шушы Әлхәм сүрәсендә өйрәтелгәнчә гамәл кылырга кирәк һәм Аллаһ Тәгаләдән һәрдаим сорарга кирәк, Белеп, аңлап, ягъни, безне туры юлга киләчәктә дә күндер дип, безгә тәүфыйк бир, гыйбадәтләребездә һәм дөнья эшләребездә, дип. Шулай ук инде бу өйрәтү булса, икенче яктан боеру бу сүрә. Чөнки галимнәребез әйтте инде, Әлхәм сүрәсе алдыннан ук бисмилләне, Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтер алдыннан анда кыскартылган фигыль бар. Инде әйтегез дигән. Әйтегез, Рахман, Рахим булган Аллаһның исеме белән әйте яки башлый, башлагыз. Аннан соң инде әйтегез, Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин дип, әйтегез, Ар-Рахманир-Рахим дип әйтегез. Ягъни шушы боерык фигыле бар аның алдында. Шуңа күрә дә бу Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә өйрәтү генә түгел, ә боеру да, һәм без шушы боеруны үтәргә тиешлебез. Шулай ук бу Әлхәм сүрәсе инде өшкерү яки инде әфсен, им-том булып тора һәм дә саклаучы, һәм дә дару, дәва булып тора. Хәдисләрдә килгәнчә инде, Әбү Сәгыйд әл-Худри радыллаһу ганһу әйткән, Кунна фи сәриятин фәмарарна би хәйин минәл гараби фәкалу сәйидун ләнә ләдәгатһул гакрабу фәһәл фикум ракин калә культу әнә вә ләм әфгаль хәттә җәгалү ләнә җуглән җәгалү ләнә шәтән калә фәкарәту галәйһи фатихәтәл китаби сәбга марратин فبرأ فأخذت الشاة ثم قلت حتى نأتي النبي صلى الله عليه وسلم فأتيناه فأخبرناه فقال علمت أنها رقية حق اضربوا لي معكم بسهم Әбу Сәгыйд әл-Худри радыллаһу анһу әйтә, Без бер төркем белән гарәпләрдән бер җәйләү, гарәпләрнең бер җәйләвеннән үттек, ди. Һәм шунда инде, ягъни ул хәдис инде озын ул, гарәпләрдә булсын инде һәм ислам дине буенча да, әгәр мосафир бер авылдан үтсә, бер җирдән үтсә, аны өч көн кунак итү, аларга тору урыны һәм дә ашау-эчү, йоклау урыны бирү ул ваҗиб булып тора мөселманнар өстендә. Мосафир кеше мөселманнарның бер авылыннан Үтсә, аны өч көн кунак итү, әгәр инде ул мохтаҗ булса, хаҗәте булса, аны кундыру һәм аны ашату-эчертү өч көнгә хәтле ул ваҗиб булып тора. Шуңа күрә дә болар инде шушы авыл яныннан, җәйләү яныннан үткәндә, тегеләр инде баш тартканнар, аларны кундырудан, ашату-эчертүдән. Шуңа күрә дә инде, ләкин болар инде шул авыл читендә кунырга булганнар. Соңыннан инде ул авылның, кабиләнең башлыгын, сәйиден чаян чаккан һәм аны берничек тә дәвалый алмаганнар. Бик авыр хәлгә, үлем хәленә җиткән. Шуннан соң инде алар килгәннәр. Шушы сәхабәләр янына һәм сораганнар, сезнең арада берәр өшкерүче юкмы дип. Чөнки инде ул ислам диненә хәтле дә елан чагу, чаян чагуны алар өшкерү белән дәвалаганнар. Һәм инде шуңа күрә дә арабызда өшкерүче юкмы дигәннәр. Әбү Сәгыйд әл-Худри әйткән, мин дигән, ягъни аның инде җаһилият вакытында да һәм ислам дине кабул иткәннән соң инде Өшкерә торган сәләте булган. Аллаһ Тәгалә төрле кешегә төрле сәләтләр бирә һәм шул өшкерү сәләте, догалар укып, өреп, төкереп кешеләргә файда бирә торган, дәвалый торган сәләте булган. Һәм ул инде мин дигән. Ләкин инде алар. Сәхабәләрне инде шушы төркемне кунак итүдән, үзләрендә кундырудан, ашатудан баш тартканнары өчен түләү бирсәгез генә өшкерәм, дигән. Һәм шулай иттереп бер сарык ка сөйләшкәннәр, әгәр өшкереп инде теге башлыклары, кабилә башлыгы терелсә, бер сарык бирәбез дип, шушылай итеп килешкәннәр. Һәм Әбү Сәгыйд әл-Худри радаллаһу ганһу әйтә, Һәм мин аны өшкердем, Әлхәмд сүрәсен җиде тапкыр укып, ди. Һәм бу әйбер әле билгеле булмаган, ягъни Әлхәмд сүрәсе белән өшкерү билгеле булмаган, һәм ул Әбү Сәгыйд әл-Худри радаллаһу анһу беренче булып Әлхәмд сүрәсен укып өшкергән, мөселманнардан беренчеләрдән булып, җиде тапкыр Әлхәмд сүрәсен укып өшкердем дигән, һәм шуннан соң ул кеше терелде, ди. Кич көне була инде бу хәл, иртәнгә терелә һәм шуннан соң инде аларга бер сарык бирәләр. Әбү Сәгыйд әл-Худри радаллаһу анһу әйтә инде, Без моны ашамыйбыз, бу сарыкка тимибез, хәтта пәйгамбәрдән сораганчы, ди. Ул ярыймы безгә, ярамыймы, өшкереп, сарык алган бу сарык безгә хәләлме, түгелме, дип. Шуннан соң пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм янына кайткач Мәдинәгә, алар барып шушы хәлне сөйлиләр. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, шушы хәдистә килгәнчә, мин белдем, ди, аның өшкерү, хак өшкерә торган әйбер икәнен, ди, ягъни им-том икәнен, өшкерә торган, һәм миңа да, үзегезгә бүлгәндә, ди, миңа да бер өлеш чыгарырсыз, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән. Шулай итеп, Әлхәм сүрәсе ул безнең динебез өчен дә, дөньябыз өчен дә файдалы әйбер, һәм Аллаһ Тәгалә өйрәткән, ничек итеп Аңа гыйбадәт кылырга, ничек итеп дога кылырга, ничек итеп сорарга һәм шулай ук боерган. Аллаһ Тәгалә инде барчаларыбызны да туры юлдан баруыбызны насыйп кылсын һәм инде шушы сүрәләрне укып, аңлап, гамәл кылырга һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, ризалыгына үзебезгә дә, гаиләләребезгә, нәселләребезгә рәхмәтенә ирешергә бу дөньяда да Аллаһ Тәгалә тәүфыйк кылсын һәм ахирәттә дә үзенең рәхмәтләренә ирешүләребезне барчаларыбызга да насыйп кылсын. Гыйбадаллаһи усыйкум вә нәфси битакваллаһ, инналлаһа мәгалләзинә тәкау вәлләзинә һум мухсинун. Баракаллаһу ли вә ләкүм фил Куръанил газыйм вә нәфәгънә вә ияякүм бил аяти вә зикрил хәким, иннәһү һүәс сәмигул галим, әл-гафурур рахим, әл-муҗибуд дуа, вә тубу илаллаһи әйюһәл муъминуна ләгалләкүм туфлихун.